Искиткеч матур, куяшлы, күбәләкле, шәшәкле җәй айлары. Халкыңның йөзен күрәсең, күңелен аңлыйсың килсә, аның урнашкан урынына кил, бәйрәмен кара. Хәзер без Пермь крае Барда районында. Бу җирләрдә гасырлар агымы белән Барда җыены дигән искиткеч матур бәйрәм сакланып калган. Һәм ул нәкъ менә шушы тол белән Барда елгалары кушылган урында оештырыла торган булган. Ул гайнәлеләрнең бердән-бер элегелектән килгән, дини кануннар белән шикләнмәгән бәйрәме була. Бу хакта тулырак сөйләрбез. Башта әз генә шушы җирләргә бәйле тарихны барлап алыйк әле. Әлеге тол буйлары шул вакыйгаларның шаһиты. Азатлык хәрәкәте башында торган батырша бу якларда халыкны зур көрәшкә күтәргән, үзен батыр оештыручы итеп таныта алган. Пугачев хәрәкәтендә дә 1000гә якын гайнәле катнашкан. Күп күтәрелешләр булып, халык үз җирләрен саклауда зур батырлыклар күрсәткән. Гайнә иле Болгар дәүләтенең төньяк көнчыгыш чигендә урнашкан. Монда мәгълүматлар буенча Аксак Тимер Булгардан алган вакытта татарның беренче монда күчеп киткән. Әмма алар килгәнче монда инде халык яшәгән булган. Күп галимнәрнең фикере буенча ул халык төрки-угор халкы булган. Бәлки әле ислам дине кабул ителмәгән булган ул вакытта. Шуңа күрә монда Булгардан күчеш булгач кына ислам дине кирип киткәнлеге билгеле. Әле 16 гасырда монда мәҗүсилекнең эзләре шактый зур сакланган булган. Бу барбыр безнең халык, чөнки болгарлар формалашуда, татарлар формалашуда, угорлар актив катнашканнар. Менә шул заманнан бирле бу татар халкының бер өлеше буларак формалашкан. Әмма Уфага якын булу сәбәпле монда халыкның беренче гел башкортты биргәннәр. Шуңа күрә монда башкорт белән татарны аерып карау юк, традициясе да юк аның. Кай вакытта татар дип языла, кай вакыт башкорт дип языла. Ул шул килеш монда электән бүленеш булган көңгөр ягында һәм гәйне ягында халыкның милләте шул булган чынлыкта. Булай үзләренең кем икәнләр үзләре белгәннәр, әмма аерып карау булмаган. Һәм монда да бүген дә халыкның беренче татар дип йөри, беренче башкорт дип язылып килә традиция буенча. Әмма ул бер үк халык чынлыкта. Менә шул матур традицияларны, бердәмлекне чагылдыручы милли бәйрәмебез Барда җыены китерде безне бу якларга. Пермь крае Барда авылында 4нче Бөтен Россия авыл сабан туе гөрли. Сабан туйган җитә, моңсызларны да җырлап та картларны да биетә. Сабан туй, күңелләрне җилкетә, бәйрәмнәрнең иң ямьлесе сабан туйган җитә. Монда борынгы менә Барда җыены дигән зур җыен булган. Борынгы гадәт, шуңа күрә бүгенге сабан туйны шуның бер дәвамы дип тә карарга була. Ул борынгы вакыттан килгән 18нче гасырда мәгълүматлар булуы турында, аннан электә булган бәйрәм. Бу Гәйнә иле дип, шул Гәйнә иленең җыены булган инде ул. Бу бөтен Урал буенда татарларда һәм башкаларда традицион шундый бәйрәмнәр үткәрелгән. Сабан туй бит ул күбрәк гел утырак тормышны халыкта билгеле, монда күчмә элементларда сакланган. Чөнки тарихи мәгълүматлар буенча монда 16нчы йөздә нугайлар килеп биргәннәр бу якларга. Нугайлар булганчы монда шибанилар, ягъни Шыңгыз хан нәселеннән булган төркемдә яшәгән. Ул кабилә составларында зирә көньякка китсәк күренә. Мәсәлән, моннан әз генә көньяктарак Бөркыт дигән кабилә кисәкләре билгеле. Менә бу гәйнәләрнең бәйләре, князьләре шулай Бөркыт кабиләсеннән булган. Алар Шибан белән монголар яулап алган вакытта килгән төркемнәрнең беренче. 4нче Бөтен Россия авыл сабан туеның Бардада узуы очраклы түгел. Ул нәкъ менә шул узганнарны чагылдырган тамаша белән башланып китте. Пермь ягы
büyük yaklar. Hava kesip uça mağrur kuşlar. Urman kırlar, kırış kırıstavlar. Bu yaklarının büyük donun saklar. Село Борда — село больших людей. Здесь сотни лет слышна родная речь. Tarih yılı asırlarda buvanlardan buvan kalkır. Batırşalar danı bilen halkımızın şanı artır. Hayırlı gün, aziz milletleşlerim. Biz nihayet bugünkü günün, bugünkü birleşinin şahitleri. Biz asırlar boyu birlikte bayram bilen sizni tutanlar, saban kuyular kutlu olsun. Tatar yaşamayan avul, Tatar yaşamayan şehir, Tatar yaşamayan il yok. Bu bizning izo verenlerimizin birisi. Biz buna haklı, maqtanlarga hakkımız var, kuşatırık evlerimiz de var. Şuna göre men bek şatman. Сабан туйның капкасыннан керүгә сый хөрмәт, матур итеп кунакларны каршы алу бу халкыбызның йөзе. Борынгыдан килгән һөнәрләребез, кул эшләре белән шөгыльләнеп утыручыларны игътибарсыз калдыру мөмкин түгел. Элекке кул эшләре, элеккедән калган әбиләребездән талас сугу, үрнәкләп, көч төшереп дип әйтелгән инде ул элек. Көч төшереп, менә подбир әйтәсең барысында. Тегенде идән җәймәләрне шушындый әйберләр белән эшләгәлек. Булары шүпләп сугу була инде көч төшереп. Кем өйрәтте сезгә моны? Безгә әниләрдән, әбиләрдән калды. Сораучылар бик күп. Хәзер кызлар кияүгә барганда бирнә урынына алалар. Бирнә дигәннән барда түбәтәен ишетмәгән татар сирәктер. Сегодня очень долго ходил и выбирал, потому что обычная татарская тюбетейка у меня есть. И бардымская тоже есть. Но все-таки бардымская, она более мне приятная и родная, потому что жена у меня из Барды. Барда түбәтәй бик данлы түбәтәй инде ул хәзер. Безнең күп республикаларга, даже чит илләргә алып китәләр безнең барда түбәтәйләрен. Бу элекке татарларның, башкорт татарларының бер үзенчәлекле бер формасы, тақия дип аталган инде бу түбәтәйнең формасы электән инде. 4 өлештән тора аның иске ягы, иске ягы акулыш дип атала инде русча. Анысы вот где-то 6-7 сантиметр биеклегендә. Элек заманда алар бераз гына сайрак булганнар. Бусы инде тоже борынгы дип әйтергә була бу рисунокны, бу безнең Султанай танып авылларыннан килгән үрнәк бу. Эх, барда түбәтәем, килешә барады, барналарда гия булып йөрисәләр барады, барналарда гия булып йөрисәләр барады. Тыл буенда яшәүче милләттәшләребездә мәдәният, мәгърифәт элек-электән алга киткән булган. Мисал өчен 17нче гасыр урталарында Баявыл мәдрәсәсендә азатлык көрәшенең башында торган Батырша укыткан. Шул төбәкләрдәге мәдрәсәләрдә 19нчы гасыр башында Гали Шөкри белем алган. Тәтешле ягыннан килгән Кәрим Әмири дә вакытында бу төбәкнең мәгърифәт үзәге исәпләнгән Султанай мәдрәсәсендә укыган. Татарның танылган шагыйре Сәгыйд Сүнчәләй дә 1909-1915 елларда шушында мөгаллимлек иткән.
Бүгінгі күндә Бардада 10 меңгә якын халық гомер итә. Алар узганнарга мәрхәмәтле, иманлы. Авылның иң биек калкулыгында яңа мәчет күтәрелүдә шул хакта сөйли. Ул бу җирләрне тагын да нурландырды. Без килгәндә Аллаһ йортында хезмәт итүчеләр тәбрикләүләр алуны дәвам итә иде әле. Пермь крае губернаторы Виктор Басаргин мәчеткә 100 мең сумлык сертификат тапшырды. Это благодаря вашей помощи и конкретно в этом году мы вот достигли вот такого уровня. Я думаю, главный человек, кто помог нам. Дөрес, әлеге мәчетне төзү өчен күп көч куелган. Иң мөһиме нәтиҗәсе бар. Бу мәчет дөрестән дә ул безнең районыбызның йөзе, горурлыгы һәм шушы мәчет безләрне киләчәктә берләштерүче, оештыручы мәчет булыр дип әйткән өметтә калабыз. Безнең районыбызда бүгенге көнгә халыкларыбызга 33 мәчет хезмәт итә. Шуларның иң соңгысы, иң зуры, иң матуры шушы мәчет. Һәм дә инде безнең районыбызда динебез гасырлар дәвамында яшәп килгән, халыкларыбыз гореф-гадәт, дини юлларыбызны һәр даим үтәп килгәннәр. Һәм дә инде шушы мәчет төзелүе бу безнең халыкның динле, иманлы булуына бер олы дәлилдер. Динле, иманлы, тукайлы халык яши Бардада. Бийек шагыйребезнең нәсел шаҗәрәсе Барда ягы белән бәйле икәне киң җәмәгатьчелеккә исбатлаулар белән җиткерелде. Габдулла Тукайның бабасы Зиннатулла Әмиров Бардада туып үскән кеше. Әмировләр нәселе Барда якларында кайчан барлыкка килгән дигән сорауга җавапны язучы Әмир ага Фатиховның Гайнә иле дигән китабында табарга була. Барда улының нәк үзәгендә Тукай сүзләренә язылган җырлар яңгырый. Бүген бәйрәм, зур бәйрәм. Бардада яраткан шагыйребезгә һәйкәл ачылды. Без әлеге күркәм тантананың да шаһитлары булдык. Бу һәйкәлне ачу ул бөтен безнең бардалар өчен зур горурлык. Чөнки Тукайыбыз үзенең бабаларының җиренә кайтты. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир-рахим. Әминә Тукай нәселенә кагылышлы булуы белән шиксез горурлана. Бу хис аларның гаиләсендә тәрбияләнә. Бабасы Барда мәчете имам хатибы Рафик хәзрәт Акманаев оныгына үзенең әнисе легендар Әмирхан Әмиров нәселенең 4нче буын вәкиле икәнен аңлатып үстергән. Минеке максат шушы элекке үзебезнең тамырларны югалтмаска. Әмирхан Әмировның Бардада 14 оныгы. Шуның бер оныгы Зиннатулла Әмиров. Тукай һәйкәле ачылу тантанасы бик күп кунаклар җыйды. Татарстаннан язучылар, сәнгать эшлеклеләре дә килгән иде. Киләчәктә менә биредә без үзебезнең Тукай кичәләрен, аның туган көн бәйрәмнәрен һәм башка матур чараларны рәхәтләнеп шунда үткәрә алачакбыз. Мин уйлыйм, Тукайга менә шушы паркка безнең избез бер кайчан да суынмас. Мин бүген бик шат. Сегодня очень важное историческое событие, которое произошло на территории Пермского края, в Бардымском районе, в селе Барда. Это открытие бюста Габдуллы Тукая и открытие парка имени Габдуллы Тукая. К этому событию мы шли очень давно. За всю современную историю нашего района, который насчитывает сегодня 90 лет, у нас не было такого бюста. Билгеле, әлеге вакыйга күпләрнең күңелендә уелып калыр һәм тормышына илаһи эз салыр. Тукайыбызның туган тел җыры белән кабат Сабан туй мәйданына кайтыйк әле. В этих местах звенела звонко медь. Из глубины земли достали люди солнце. Теплом согретый радостный металл, медь, золото людей труда. Земли этой волшебница-певунья, подземных таинств и богатств ее ведунья. Пермь,
матушка идет на Сабантуй, народов дружная семья. Встречай, родимую, ликуй! Перим, матушка, хозяйка этих гор, вступила с Шурале однажды в разговор. Мой брат, татарских сказок обаятельный герой, во всем доволен ты своей судьбой. Тут Шурале задумался и сник. Меня воспеть? Вот где поэзии родник, вот где татарского ума, смекалки тема. Однако так в истории и кану, немым, не смелым. Земли этой хозяйка и пещер подземных, и рек прозрачных и могучих гор, от всей души вздохнув и пожалев его, сказала: Не печалься, живет в моих краях Зиннатулла, такой джигит, что ах! Он дедом станет мальчику Апушу, тому, кто распахнет для мира татарскую взволнованную душу. Татар бәйрәмен bütün халык бәйрәменә әйләндерергә тырышып йөрүләрен күреп, мин искиткеч дәрәҗәдә халкыбызның зур куанышы иттереп, горурлык итеп кабул иттем. Дөрес, Сабантуй мәйданы бәйрәмдә катнашучыларга ял да бирә, рух исти, элемтәләрне дә ныгыта шул. Hörmətli millətdaşlar, Sabantoy qonaqları, dostlar. Sizlə barınızda da bugünkü bəyramda qatlayım. İsənlik, sağlıq həm sizə Татарстандан зор сәламлар алып келдік. Бәйрәмләр сезне. Эта арена вновь собрала чудо-праздник. Чудо-праздник единения всех народов России. Действительно, в Пермском крае всегда рады гостям. Здесь более 140 национальностей живет. В мире, в дружбе, в стабильности. Мы уверены, что этот праздник внесет свою лепту в развитие Пермского края, в развитие Бардымского района. Федор улы безне монда чакырды. Без әле монда нәрсәдер бергә оештырачак. Тормышыбыз Аллага шөкер, менә күпсенергә ярамый. Шулай киләчәктә дә булсын. Рәхмәт бик зур. Рәсәйдә яшәйләр, барда халкы, барда татар, башкортлары. Алай Рәсәйдә яшәсәләр дә, алар үзләренең телен, үзләренең сәнгатен саклаганнар. Горурланам шундый халык белән. Сабантуй, Сабантуй, праздник света и добра. Под игривый звон курая мы танцуем до утра. Кобыла символика рождена у нас. Крестьянское фермерское хозяйство Шаширин. То есть у меня. То есть она с 2 лет у нас. То есть она стартовала очень много. Но у нее тоже это первая победа. Вот такая победа первая. Шатман инде. Birinchi o'rin olsang ko'ngilli inson, bor yerda shod ko'ngil bilan qaytasan.
Сабан туйда Россияның төрле пишмакларыннан Татарстан, Башкортстан, Мари-Эл, Удмуртия, Киров, Чиләбе, Самара, Төмән өлкәләре, Пермь краеннан җыелган төрле токымлы 50 юртак катнашты. Тамашачыларга онытылмаслык мизгилләр бүләк иттеләр. Менә барда җыен кабул итә бөтен Россия авыл Сабан туен дигән фикер белән эшне оештырдык. Ул бәйрәмнең мәгънәсе, рухи мәгънәсе бик зур. Без менә күп кенә очракта ничек әйтәбез. Менә Сабан туебыз булганга күрәдер инде безнең авылларыбыз шул хәтле тезек. Шуңа күрә без бәйрәмле халык булыйк. Һәр вакыт менә шулай яшик, бердәм булыйк. Ул вакытта безнең халкыбыз мәңге яшәячәк. Теләгем минем татар халкына югалмыйк, бердәм булыйк, алга барыйк. Сабан туе барысы да кеше ашык, күңелле. Без горурланабыз үзебезнең җирдә шундый 4нче Россия Сабан туе үтү белән. Традицияны саклап калабыз. Менә шунысы иң әйбәте шунысыдыр инде. Бас әле, идәне сынмас әле, сынса яманлар әле дә такта табырлар әле. Халкым яшәсен, татарлар, Татарстаным яшәсен, Башкортстан. Пермь крае Барда районы бик үзгә. Биредә халыкның 95%-ын татар һәм башкортлар тәшкил итә. Алар тарихи тамырларын, гореф-гадәтләрен саклап, дус тату гомер итәләр. Бик сөенәм, татарлар көчле булганнары өчен бик нык сөенәм. Бу татарларның уңыш бәйрәме, тормыш бәйрәме. Пермь башкортлары, татарлары бөтәһелә бер майданга йыелгандар. Шуңа күрә менә ошындай очрашуыбыз көндә түгел бит инде. Нисә елга бер очрашып, шулай күрше республикалар бер-беребезне белеп, белгәндәр очрашып, куанышып, һөйләшеп, Сабан туйды югары кимәлдә үткәреп дигәндә шулай кайтабыз инде. Иң зур бәйрәм татар кешесе өчен мен караган бөтен мөселманнарны җыештыру бергә. Безнең мөселман икәнебезне ничектер тойдыра, таябыз үзебезне. Шун мөселман итеп. Әйбәт үтсен Сабан туйлар, тыныч булсын барысы да. Бәхет булсын, мәхәббәт булсын. Бардада узган 4нче Бөтен Россия авыл Сабан туеның кунаклары Татарстанның Актаныш районы әзерләгән татар иле. Курчак театры, шулай ук балет театры артистлары, танылган җырчылар катнашындагы зур концерт тамаша карадылар. Сабан туеның йөзек кашы булган көрәш янына һәр вакыттагыча иң күп кеше җыелды. Ә баш батыр булып Татарстан егете Радик Фәйзуллин калды. 4 ел заниматься там, шөгырьләнәм. Шуның өчен специально. Мондай призалар өчен бу бит һәрбер көрәшченең мечтасы димез, машина атырга. Тем более мондай зур Сабан туйда бу бит российский, бөтен Россиядан җыелган көрәшчеләр. Рахмат әйтеп китәсем килә Рустам Нургалиевич Михановка мондай зур матур приз өчен. Кем бәйрәм, шикләр бала хайран, тустак тымыз юкә бол. Әйдә уңган кеше, даңгалай кеше, бер селкетте берне бик бол. Эй Сабан туйга ни җитә, моңсызларны да җырлап та картларны да биетә. Эй Сабан туй, күңелләрне җилкетә. Бәйрәмнәрнең иң ямьлесе Сабан туйга ни җитә.
Татар халкының йөзен, гореф-гадәтләрен ачык итеп күрсәтүче милли бәйрәмнән барлык кунаклар да канәгать дисәк ялгыш булмас. Бу хакта күп фикерләр тыңладык. Һәр төбәккә бәйрәм, Сабантуй бәйрәме килә дә китә. Аның шушында яшәүче халыкка киләчәк еллар өчен тагын да бер изе калырга тиеш. Бу эзләр әлбәттә халыкның рухын ныгыту, халыкның яшәешен яңадан югары дәрәҗәгә күтәрү. Һич шиксез, Пермь крае Барда авылында узган Сабантуй тарих битләренә теркәлер. Эх, Барда җирләре, бай урманнары, кырлары, шешкәле болыннары, шул шешкәләрдәй матур, төрле, әмма бердәм, гүзәл халкы.